Җәйнең беренче көне ул бездә балаларның көләч йөзеннән, уеннарыннан һәм бәхетеннән башланып китә. Бүген Халыкара балалар көне. Исәнмесез, Яңа гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы. Без сезгә 1 июнь шәршәмбе алып килгән яңалыкларны җиткерергә әзер. Студиядә Илгиз Шәкуров. Бүген Халыкара балаларны яклау көне. Республикада балаларны ничек сөендерделәр һәм нинди тантаналар уза? Илгиз Шәкуров күзәтүендә. Аларның гаиләләрендә мәхәббәт һәм ихтирам хөкем сөрә. Нәкъ менә ишле гаиләдә балалар кичкенәдән намуслы һәм гадел булырга, эш яратырга һәм өлкәннәрне хөрмәт итәргә өйрәнеп үсә. Бүген Татарстанда беренче тапкыр ата-ана фидакарлыгы медальләре тапшырылды. Бу хакта тулырак Алия Хайретдинова. Бәйрәм көне уңайнан авыл җирлегендә тантаналы чаралар. Рөстәм Миннеханов белән Николай Патрушев Тәтеш районында ниләр белән танышты? Булар хакында Илдар Сафиуллин. Халыкара балаларны яклау көне беренче тапкыр Франциядә 1950 елда үткәрелгән. Инде 70 елдан артык ул бөтен дөньяда билгеләп үтелә. Татарстанда да аны ел сайын зур кылач белән оештыралар. Бүген иртәдән үк балаларны Рөстәм Миннеханов котлады. Ул балачак иң бәхетле, рәхәт һәм самими чак дип язып видеоролик урнаштырган. Детство – это то, о чем мечтают взрослые. Детство – это время, когда перед тобой открыты все. Детство – это самое важное и потрясающее время в жизни каждого человека. Пусть же оно будет ярким и счастливым. Бүген Казан Кремле балалар шоуына күмелде. Туп сараенда беренче тапкыр республиканың ата-аналар фидакарлыгы медален тапшырдылар. Ул президент карары белән 7 һәм оннан да күбрәк бала үстерүче гаиләләргә бирелә. Әлеге дәүләт бүләге Татарстандагы күп балалы гаиләләрнең абруен күтәрүне, ата-ана тырышлыгының кадерен арттыруны күздә тота. Бүгенге тантанада 5 гаилә хөрмәтләнде. Республикада күп балалы гаиләләрнең саны никадәр арткан. Татарстанның күркәм гаиләләре белән Алия Хайретдинова танышып кайтты. Иртәдән Казан Кремлендәге туп сараенда көйләр яңгырый. Күп балалы гаиләләрне оркестр белән каршы алалар. Андыйлар соңгы 10 елда Татарстанда 66%-ка арткан. Сөенечле саннар ди президент. Кадерле дуслар, сезгә гаилә учагын саклап калуга һәм балаларыгызга лаеклы тәрбия бирүгә зур өлеш кертүегез өчен Аллы рәхмәтемне белдерәм. Ата-ана фидакарлыгы медале бүген 5 гаиләгә тапшырылды. Президент искәрткәнчә, әти-әни һәм балаларның бер-берсен аңлап, дуслык татулыкта яшәүе киләчәккә дә ныклы адымнар белән барырга ярдәм итә. Нәкъ менә ишле гаиләдә балалар кичкенәдән намуслы һәм гадел булырга, эш яратырга һәм өлкәннәрне хөрмәт итәргә өйрәнеп үсә. Зур һәм тату гаиләдә балалар бер-берсен терәк булып үсәләр. Именлек, молдык һәм бәхет телим. Поздравляю с праздником наших детишек. Бәйрәм белән сезне, балалар. Фарваева Татьяна Сергеевна, Фарваев Юрий Файзельхакович. Хатыны тәрбияче ире машина йөртә. Баулыдан Татьяна һәм Юрий Фарваевлар 9 бала үстерә. Иң өлкән Александрга 25 яшь тулган, кешеләре Лизага 5 кенә. Гаилә бу кадәр ишәер дип уйламаганда булалар. Бүген бу зур куанышлары. Когда мы поженились, ирем өйләнешкәндә үк ким дигәндә 5 балабыз булачак дип әйткән иде. Ул чакта ышанмадым. Бүгенге көндә мин бик бәхетле. Балаларым игелеген тоеп яшим. Я очень счастлива, я очень рада, что у меня вот их столько, сколько есть. Верниковская Раиса Викторовна, Верниковский Леонид Эдуардович. Биш кенә гаилә чакырсалар да залда алма төшәр урында юк бүген 52 кеше утыра. Милләтләре дә төрле, 7 һәм оннан да күбрәк бала үстерүче удмурт, татар, рус, мордвалар чакырулы. Ныклы гаилә булдыру сере уртагаларның. Башкалада яшәүче Верниковскийлар эшчеләр династиясеннән, Чистайдан Рыбочкиннар, Руханилар, Кукмарадан килгән Искандировлар, укытучы белән шофер, Собадан Сәгыйтовлар үз мәшгульләр. Самое главное. Тормышның мәгънәсе ул балалар. Без аларга мәхәббәт, хезмәт сөюше, үрнәк булырга тырышабыз. Любовь, понимание, терпение, смирение. Аңлашып яшәргә, сабыр булырга кирәк. Да, согласен. Иң мөһиме шулдыр, килешәм, әмма сер булып калсын. Умение слушать, наверное, друг друга. Бер-беребез сүзенә колак салып, юл куеп гомер итәргә тырышабыз. Шулай булса гына, нык гаилә курып, бәхетле яшәргә була.
Тантана узуга гаиләләр Казан Кремле буенча экскурсиягә китә. Сагыйтовлар гаиләсе бу очрашуга дулкынланып килгән. Ата-ана фидакарлыгы медален алучылар республикабызда күбрәк булсын иде дип тели алар. Без бик тату яшибез, Аллаһка шөкер. Аннан бигрәк безнең балаларыбыз бик акыллы булдылар. Олары шул кадәр акыллы булып үстеләр, Аллаһка шөкер, безгә бернинди мәшәкать китермәделәр. Балаларның яшьләренә карамастан, кемгә мин күбрәк кирәк, мин шуның янында. Безнең инде эш бүлешүләр юк инде, кем ничек өлгерә шулай эшли тора. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Быел 200 меңнән артык бала лагерьларда ял итәчәк. Мираска ял тотучыларның ялы онытылмас булачак дип ышандыралар. Ул Яшелүзән районының Әйшә авылы янында урнашкан. 1959 елда төзелгән бина төзекләндерүдән соң кабат ишекләрен ачты. Шартлар ничек үзгәргәнен бүген Рөстәм Миңнеханов карады. Президентны каршы алырга бөтен смена чыккан диярсең. Рөстәм Миңнеханов елда 1 июнь көнне балаларның ял итү шартлары белән шәхсән таныша. Огромное количество промышленных машинок. Мирас лагере Идел буендагы 1-нче этно-мәдәни үзәк булып санала. Милләтара бердәмлекне һәм күп төрлелекне чагылдыра. Балалар шигү, рәсем сәнгате, агач эшләнмәләре ясап, халыкларның милли үзенчәлекләре белән таныша. Дәресләрдә без блогинг белән шөгыльләнәбез һәм маркетплейсларда товар урнаштырыларга өйрәнәбез. Лагердәге корпусларда Идел буе халыкларының бәйрәмнәре атамасын йөртә. Уяв, каравон, симык, милли бизәкләр үзенчәлекләрне хәтта уеннарда да күрергә мөмкин. Это колечно-молечная русская народная игра. Также представлены лиса и гуси. Это карельская игра, татарская игра ташики. Лагерь 1959 елда төзелгән, соңгы 2 елда ул тулысынча үзгәрә. 500 миллион сумлык эш башкарылган. Безнең столярная мастерская, швейная мастерская, яңа столовая, спорт площадкалар, балалар өчен бик яхшы ясалган яңа лагерь. Рөстәм Миңнеханов торак корпусларда, остаханәдә булды, ашханәдә менюга бәя бирде. Монда барлык шартлар тудырылуын билгеләп үтте. Тәмәгезгә дә исәнлек, саулык, яхшы яллар булсын, менә ялларыгыз матур булсын. Сезнең өчен бөтен шартлар монда тудырылган. Лагерь республика программасы буенча ремонтланган. Шулай 3 елда 24 лагерьга яңа сулыш өрәләр. Бердән-бер программа Россиядә башка шундай программалар юк. Бу президентыбыз программасы. Ләкин без шулай ук үз тәкъдимнәребез белән чыктык федераль үзәккә дә, Мәскәүгә дә. Һәм булган тәҗрибәбез белән без бүлешәбез. Лагерь ел дәвамында 1000нән артык баланы кабул итә алачак. Яшелүзән районыннан Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Балаларның спорт лагерьларындагы җәйге ялы быел кыйммәткәрәк төшәчәк. Ни өчен ата-аналарга хәзер күбрәк түләргә туры киләчәк? Бу хакта бүген Реальное время интернет газетасы яза. Россиянең иминлек советы сәркатибы Николай Патрушевның Татарстанга сәфәре дәвам итә. 2 көн дәвамында федераль дәрәҗәдәге җитәкчеләр Россия авылларының киләчәге һәм демография хакында фикер алыша. Кичә Казанда күчмә утырыш уздырдылар, бүген тәтешкә юл тоттылар. Татарстан әлеге өлкәдәге мәсьәләләрне уңышлы хәл итүче төбәк буларак карала. Яшьләрне авылга ничек кайтарырга, эш урыннарын ничек булдырырга? Тәтеш авылларында бу сорауларга җавап бар. Бакырчы авылында халык эшкә дә, спортка да вакыт таба. Даими эш урыннары булганга икътисад та тотрыклы. Тәтеш районындагы үрнәк авыл мисалын Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Тәтешнең кадет мәктәбе бу егетләрнең барсы да диярлек авылда туып эш белән чыныгып үскән. Бүген укуның ничек тәмамлануы, белем алу шартлары белән Россиянең иминлек советы сәркатибы Николай Патрушев ил президентының Идел буе округындагы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров һәм республика президенты Рөстәм Миңнеханов таныштылар. Балалар көне белән дә котлыйлар. Очень отрадно сегодня было слышать, что многие из вас выбирают специальность после окончания поступления в высшие военные учебные заведения. Вы будете гордиться и тем образованием, которое вы здесь получили, и, конечно, надеюсь, дальше достойно продолжите обучение. Мы гордимся, что учебный процесс, воспитательный процесс идет в том русле, который сегодня поставил перед нами президент Российской Федерации Владимир Путин. И то, что в основная часть выпускников идет в высшие военные учебные заведения, это говорит о той системной работе, которая здесь организована.
Президент кадет мәктәбенә тир җиһазлары сатып алу өчен сертификат тапшырды. Николай Патрушев истәлеккә хәрби сувенир бүләк итте. Кадет мәктәбе 2004 елдан бирле эшли. Ул хәрби патриотик тәрбия бирү буенча республикада иң көчлеләрдән санала. Хәзер монда 129 бала белем ала. Татарстаннан тыш Ульяновск, Чувашия, Мария республикаларыннан шулай ук Санкт-Петербургтан да килеп укучылар бар. Хәрби хезмәткәр булу миңа бик ошый, чөнки мин кичкәдән үк аларны күргәнем һәм миңа бик катышады. Шуңа күрә монда килергә булдым. Бу хәрби юнәлештә, аннан соң патриотик юнәлештә балаларның монда килеп, белем алып, тәрбия алып, бергә бер гаилә булып яшәүләре ул безнең әйтергә кирәк илебезнең киләчәге. Кунаклар мәктәпнең тренажерлар залы, спорт мәйданчыгын карап чыкты. Физик тәрбия һәм спорт белән бүгенге көндә шәһәрдә генә түгел, авыл җирлегендә дә шөгыльләнергә мөмкин. Хәзерге вакытта без Тәтештән 40 км чакрым ераклыкта булган Бакырчы авылында. Күргәнебезчә, монда волейбол һәм баскетбол белән профессиональ дәрәҗәдә шөгыльләнергә була. Инде менә бу якта ремонтланган төзек мәктәп. Әлеге объектлар белән бүген дәрәҗәле кунаклар да танышты. Бакырчы авылындагы бу спорт комплекс республика программасы хисабына һәм иганәчеләр ярдәме белән төзелгән. Тренажер залы һәм көрәш белән шөгыльләнү өчен махсус залы бар. Биредә бер юлы 50 кеше шөгыльләнә ала. Авыл җире өчен зур сан бу. Балалар укудан соң, уллар эштән соң мускулларын ныгыта. Фитнес-центрга йөрибез, һәр көнне фитнес-центр ачыла, кич белән эштән соң йөрибез инде без анда. Яшьләр дә килә, алраклар да килә. Продукция, которая крепёж. Авылларның тотрыклы үсеше Россия дәрәҗәсендә узучы киңәшмәнең төп темасы. Яшьләр монда калсын, балалар күбрәк тусын өчен икътисадның тотрыклы булуы кирәк. Чөнки эш урыннары һәм социаль уңайлыкларның булу-булмавы шуңа бәйле. Менә бу Тәтештәге механик заводы. Аңа 1967 елда нигез салынган, 2008 елда яңа корпус төзелгәч, җитештерелә торган продукция күләме арткан. Бүген күрсәткечләр буенча Казан вертолет заводының иң яхшы бүлекчәләренең берсе булып санала. Монда 8 меңнән артык деталь җитештерелә. Хәзерге вакытта 130 кеше эшли. Авылның киләчәге яшьләр бүген халыкара балаларны яклау көне уңайыннан сабан туе оештырганнар. Милли уеннарына килгән кунаклар да тамаша кылды. Эш һәм уңайлы шартлар булгач, яшьләр күчеп кайта башлаган. Авыл җирлекләренең үсеше бүген шуннан тора ди иминлек советы әгъзалары. Бакырчы авылы үрнәгендә Россиянең башка салаларын да үстергән ниятлиләр. Тәтеш районыннан Илдар Сафиуллин, Алмазъятдинов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Нефтекамский шәһәрендә Татарстан һәм Башкортстан парламентларының мәгариф һәм мәдәният комитетлары уртак утырышы узды. Анда Татарстан Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм Башкортстан Корылтайы рәисе Константин Толкачев катнашты. Ике республика депутатлары тугандаш халыкларның гореф-гадәтләрен, милли үзенчәлекләрен, традицияләрен үстерү турында фикер алыша. 2022 ел Россиядә халыкларның мәдәни мирасын саклау елы. Күрше республикаларда бу юнәлештә уртаклыклар күп. Безне тарих, охшаш мәдәният һәм дуслык берләштерә. Күп милләтле, күп телле республикаларның парламентара хезмәттәшлеге федераль кануннар кабул иткәндә уртак фикерләрне үткәрергә ярдәм итә. Шартнамәгә кул куелды. Актаныш районы белән Нефтекамск районы шәһәре белән киләчәктә имзалап менә шушындай эшне документтан әйтегендә кыягызына кул куеп киләчәктә дә татугына моторына иттереп бергәләшеп эшләргә. Моның кыйммәтлеген һичшиксез әйттереп битереп булмый. Бу фундаменталь кирәк эш. Төп нигезе моның халыкара дуслыгы, элек-электән килә торган гадәтләребезне, киемнәребезне, ризыкларыбызны саклап калырга, халкыбызның эшләй киләчәген кайгырту. Здесь необходима только взаимность, взаимные мероприятия. Аңлашып эшләүбез бик мөһим. Уртак чараларны үткәрү бик әһәмиятле. Ике республикада яшәүче барлык халыкларның да мәнфәгатьләре истә тотылырга тиеш. Комфортны тем этносам, которые проживают на наших территориях. Бакчачыларга ярдәм авыл хуҗалыгы җирләренең уңдырышлылыгын арттыру, Татарстанда урманнарны саклау буенча төбәк проектын тормышка ашыру. Бүген Кукмара районында шул хакта сөйләштеләр. Бердә Дәүләт Советының экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте буенча комитетының экспертлар советы белән уртак күчмә утырышы узды. Лубян урманчылыгы, Лубян урман техник көллияте эшчәнлеге белән таныштылар. Бүген Татарстанда урманнар 1 269 000 гектарны тәшкил итә. Агачларга уртача 54 яшь. Экология ил-күләм проекты ярдәмендә 4000 гектар җирдә урман яңартылган, 40 тонна агач орлыгы әзерләнгән. Питомникларда 34 миллион үсенте үстерелгән.
Әлбәттә, урман мәсьәләсе ул безнең икътисадыбызга да нык менә шушындый әйтелгән тәэсир ясый, һәм әйтергә кирәк экологиягә да. Безнең республика бик нык үскән икътисад өлкәсендә, ул нефтехимия, әйтергә кирәк, миллионлаган машиналар бар. Менә шушыларның бөтенесендә күпмедер дәрәҗәдә чиста артып, безнең экологиябызга уңай шартлар тудыручыларын төп менә шушы табигатьтәге булган байлык ул урман. Көннең төп темасына әйләнеп кайтабыз. Яшелүзән районының Яңа Николаевская авылында бүген икеләтә бәйрәм иде. 7 яшьтән ятим калган игезәкләр Александр белән Юрий өчен олы йөрәкле хәйриячеләр яңа йорт төзеп биргән. Калантаевлар ишеген кайгы җиле 8 ай элек шакый. Мончада балаларның әти-әнисе яны бүлә. Тикшерүчеләрнең беренче фаразы буенча утны махсус төрткән булалар. Бу кырынышта шикләнелеп Калантаевларның күршеләре кулга алынган. Хәзер тикшерү бара. Бу кайгы хакында ишетүгә олы йөрәкле кешеләр ярдәм итә башлый. Төзүчеләр, волонтерлар, авылдаш якташлары берничә ай дигәндә яңа йорт салып бирәләр. Безнең репортаж әнә шундый зур һәм игелекле эш кылучылар турында. Мунча жана. Мин беләм, что Мунчада безнең малайым белә хатыны. Кайгы җиле Калантаевлар ишеген 5 октябрь көнне кага. Төнге бердә ут чыбыклары чытырдауына уянып киттем дип искә ала игезәкләрнең әбисе Гөлсинә. Ул вакытта мунча янып бетә язган була. Малларыннан чыга алмадылар инде. Тынчыкып үлделәр менә. Икәүләшеп, яшь киле малай. Сырылар инде. Почему так? Бабуля диләр инде алар мине. Яңын сүндерүчеләр тиз килеп җитүен, әмма 36 яшьлек улы Михаил белән 32 яшьлек килене Ксенияны коткарып кала алмыйлар. Беренче фарыз буенча мунча ишеген кемдер тыштан махсус терәтеп куйган була. 7 яшьлек Саша белән Юра ятим калалар. Алар турында волонтерлар белеп ала. Дети на тот момент из-за непригодных условий. Яшәү өчен шартлары булмагач, Саша белән Юраны балалар йортына урнаштырдылар. Әбиләре елады да елады. Уйлап карагыз, балалары үлде, оныкларын алып киттеләр. Беренче эш итеп без аңа фатир арендаларга ярдәм иттек. Благодаря помощникам, отзывчивым людям была арендована квартира. Бу балалар бүлмәсе. Менә шундый матур обойлар алдылар. Все подобрали малайларга менә. Хәзер инде үз йортлары булды. Гөлсинә ханым аңа әле дә ышанмый, күптән түгел ул оныкларын опекага алган. Оныклар янымда хәзер матур садикка җириләр. Занимаются с ними, и психологи, и логопеды, все занимаются. Шундай матур яхты, җылы, вообще изумительный. Калантаевлар шатлыгын бүлешергә күрше-күлән туганнары җыелды. Йорт салырга булышкан хәйриячеләр шин бәйрәм булсын дип тырышкан. Яңа йорт ачкычларын төзелеш оешмасы җитәкчесе Ильяс Гыймадов тапшыра. В этот торжественный момент я хочу вам вручить вот эти ключи. Держите. Күп кенә үзебезнең поставщиклар, исполнительләр, субподрядчиклар, алар тоже безне бу эштә поддержали. И шулай итеп, менә 5 ай эчендә үзегез күргәнчә бик матур, күркәм йорт. Йорт кына түгел, менә диварлар, капкалар, мендәр, кровать, кухонная гарнитура, җиһазлар бөтенсе куелган, эшләнелгән. Бу чыннан да бергәләп күрсәткән ярдәм була. Кемдер төзелеш материалларына ташлама ясаган, кемдер җиһазлар алып биргән, кемдер урын җир китергән. Җирдагыча бер кайгыны 5кә бүлгәннәр. Саша белән Юра үз бүлмәләрендә мәш килә, 3 айдан соң алар мәктәпкә барачак. Большая гордость, что есть много неравнодушных. Олы йөрәкле кешеләр булуы зур горурлык. Барсы алдында да баш иябез. Әлбәттә, бу гаилә безнең күз уңында булачак. Мәктәпкә урнашу, әзерлек эшләре шактый күп була. И обязательно поможем и поддержим и при поступлении детей, и когда они будут собираться в школу. Якты дөньядан киткән улы килене истәлегенә Гөлсинә Калантаева алмага чутырткан. Киләчәктә оныклары бу тирәне алма бакчасы ясар дип өметләнә әбиләре. Яшелүзән районыннан Алия Хәйретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Созвездие йолдызлык фестивале җиңүчеләре хөкүмәт йортында махсус дәүләт стипендияләре алды. Аларны премьер-министр орынбасары Ләйлә Фазлыева тапшыра. Быел иҗади конкурста 64 меңнән артык бала катнашкан. Сайлап алу турлары февральдән мартка кадәр республиканың 10 шәһәрендә уза. Финалга 1 меңнән артык иҗади номер үтә. Гала-концертта катнашучылар арасында Мәскәүдән, Әстерхан һәм Самар өлкәләреннән, Мари-Эл белән Башкортстаннан килүчеләр дә бар. Президент Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән уздырылучы бу фестивальне Ләйлә Фазлыева сәләтле яшьләрне берләштерүче галәмгә тиңләде. Безгә зур рәхмәтләребезне әйтеп, бу олы хөрмәтне кабул итеп, яшәргә кирәк, алга барырга кирәк, омтылырга кирәк һәм
мақсатларыбызга ирешергә кирәк. Сандуғаш, китмә сандуғаш, қанатларыңы талдырып. Главное, что с каждым ребенком рядом мама, папа. Монда балалар тырышлыгы гына түгел, аларның әти-әниләре, әби-бабалары да күп көч куйган. Фестивальдә катнашучыларның якыннары балалар уңышына ышана, аларга ярдәм итәләр. Мин гел әйтеп киләм, яшь буын ул безнең ишар канатыбыз. Бүген Казан зур бер балачак иленә әверелде. Шәһәрнең дистәләгән урынында бәйрәм тантаналары гөрләде. Уеннар да уйналды, җыр-бию дә башкарылды, спорт ярышлары да читтә калмады. Кремльдә Татарстан халыкларының уеннарына багышланган Уен Фест фестивале узды. Безнең яшь хезмәттәшләребез студиясе Шаян ТВда балачак җыры конкурсының 3нче сезоны җиңүчеләрен бүләкләделәр. Циркта исә республиканың күп балалы гаиләләре өчен тамаша куйдылар. Бәйрәм чараларының иң күңелле мизгелләре безнең күзәтүдә. Тәтәйле уены өчен ватык савыт саба кисәкләре кирәк. Алар таш ярдәмендә әйләндерелә, рәсемле ягы аста калырга тиеш. Барып чыкса, тәтәйне үзеңә аласың. Ул кемдә күбрәк, шул җиңүче. Коллективта өйрәнгән, үзебез өйрәнгән йолаларны, бәйрәмнәрне, уеннарны, җыр-бию һәммәсендә без шушы фестивальләрдә алып чыгабыз. Ой, давай еще раз. Уен Фест фестивале 2нче тапкыр уздырыла. Балаларны республика авылларында элек-электән популяр булган уеннар белән таныштырдылар. Халык сәнгате буенча осталык дәресләре үткәрделәр. В Казани есть Кремль, здесь разные много достопримечательностей. Монда истәлекле матур урыннар бик күп, уеннар уйныйбыз. Әле генә лимонад белән дә сыйладылар. Лимонад давали. Понимать друг друга, чтобы если что-то надо сделать. Уенда җиңәр өчен бер-береңне тоя белергә, аңлашып эш итәргә кирәк. Балалар бәйрәмендә Донбасстан күченергә мәҗбүр булучылар да шатланып катнашты. Алар өчен Урам паркында мастер-класслар оештырылган. Мариупольдә мондый бәйрәм юк иде. Бик матур күңелле чара. Безнең кәеф күтәрелә. Радость детям. Камил Бахауев бүген Булгар радиосының тамашачыларын шатландырды. Ул танылган җырчы Илназ Бахның улы. Рифат Зарипов баласы Ислам белән төрле уен коралларында уйнап күрсәтте. Шулай итеп гармоннарда уйнау, ул безгә горурлык хисләрдә, сөенеч, куаныч китерә индерсен әйткәндә, әле ул хәзер сәхнәләрдә менә быел инде ул үзенең шулай мәктәбендә беренче тапкыр сольный концертын бирде. Шаян ТВ каналы студиясендә балачак җыры бәйгесенең 3нче сезонында җиңүчеләрне бүләкләделәр. Бәйгенең максаты татар телендә балалар өчен иҗат итүче шагыйрь һәм композиторларны барлау. Балалар репертуарын татар җырлары белән баетудан гыйбарәт. Быел бәйгегә 114 җыр җибәрелгән, 5-се иң яхшы дип табыла. Халыкара балаларны яклау көнендә барлык балаларыбызны бүгенге бәйрәм белән ихлас котлыйм һәм алар безнең өметле киләчәгебез булып һәм шул вакытта бәхетле булсыннар дигән шундый теләктәр. Сегодня мы с вами полетим в Рио-де-Жанейро. Казан халыкара аэропорты Рио-де-Жанейрога чакырды. Алар журналист һәм аларның балалары өчен 5нче ел рәттән экскурсияләр уздыра. Бу юлы Россиядәге иң зур йөк ташучы Ан-124 Руслан очкычы белән таныштырдылар. Иң кызыгы әлбәттә пилотлар кабинасы. Балалар барлык төймәләргә басып карады, диспетчерлар белән сөйләште. Мин самолетта бер кашанда утырган юк. И бүген мин пилот урынына утырдым. Монда бик кнопкалар күп. Без сеңлем белән сөйләшәбез наушникта. Мне больше понравилось вот эти вот микрофоны. И еще жюли, которые здесь. И еще кнопки. Здесь столько всяких кнопок, рычагов. Вообще очень интересно. Ан-124 очкычының авырлыгы 190 тонна, бийеклеге 7 катлы йорт кадәр. Ул 150 тоннага кадәр йөк күтәрә ала. Биредә йөк һәм җиңел машина, вертолет, вагоннар, хәтта дельфин һәм филләр дә ташыйлар. Айрым рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә. Кайвакыт без балаларны түгел, алар безне яклый. Бүген Казанда республиканың яшь геройларын бүләкләделәр. Батырлык кылган һәм югары казанышларга ирешкән 4 егет, Кайнар йөрәк, Бөтен Россия проекты лауреатлары булып танылды. Юсуп Валишин, Кәрим Юсупов, Ильяс һәм Илназ Ибрахимовлар, Балташ егетләре. 17 май көнне 8 март урамындагы бер йортта янгын чыга. Малайлар бу хакта ишетеп шул урынга ашыга. Коткаручылар килгәнче алар чын батырлык күрсәтеп, утны сүндерергә керешә. Без пожарда мин күрдем 3-4 трупны. Мин алар белән бергә шул
чиләкләр белән бергә шуны сүндерә башладык утны. Гаражга өскәмендек, шунда сибә башладык. Башкаланың Тулпар стадионында исә тег регби буенча ярышлар узды. Турнирда Буа, Арча, Ярчалыдан килгән 10 команда катнаша. Алар барысы да зонал этаплар җиңүчеләре. Анда җигәргә кирәк бәчтеп, такларны алырга кирәк эшләрдән. Регби миңа бик катышый. Шобырга такларны алырга можно. Җиңгәсен кәҗә каласын. Бу ярышларда җиңгән 3 команда бөтен Россия финалына юл тота. Турнир 8 һәм 9 июнь көннәрендә Зеленоградта узачак. Анда илебезнең төрле төбәкләреннән 20дән артык команда катнашачак. Добрый день, почтеннейшая публика. Бүген Казан циркында Татарстанның 260 күп балалы гаиләсе өчен зур тамаша булды. Шады, конечно, безне шакырды, пригласили, килдик. 5 балам бар, 5 баламмен келдим. Дорогие маленькие татарстанцы, юные татарстанцы, я хочу пожелать вам самых-самых теплых каникул, самых-самых добрых впечатлений. Этот праздник о любви к детству. Бу ярату бәйрәме балаларны әтияни булуны, алар бергә булганда гына зур уңышка ирешә ала. Добиться невероятных успехов. Бәйрәм бүләксез буламысың? Тамаша ахырында һәр балага Татарстан президентыннан бүләкләр тапшырдылар. Илгиз Шәкүров, Лена Бәхтиева, Чулпан Касыймова, Игорь Романов, Марат Зәйдуллин, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Исән-имин булыйк. Ну все! Мухам кранты! Пленных не брать! Кра от мух! Друзья, небольшое объявление. В вашем городе действует компания «Банкрот-центр». Гарантия списания долгов и многолетний опыт юридической практики. Консультация бесплатна. Гарантирую. Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышым. Җөмһүриятебездә җәйгә хас булган һава торышы урнашты. Менә киләсе тәүлектә дә Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыштан Бөгелмә Баулазна кайда аязучан болытлы һава 25 градус җылы. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама, Ярчалы, Алабугада кояшлы температура 26 градус. Төньяктан Актаныш, Агрыжы, Менделеевскида аяз көн 25 градуска кадәр җылыта. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми 26 градус. Көньяк көнбатышта Булгарбай, Чүпрәлдә кояш сөендерәчәк, җылылык 25 градус. Чиста Нурлатмабадышта аяз көн 26 градус җылы. Алдагы көннәрдә синоптик хәл үзгәрми. Доктор Оз федераль шелтерның медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Умыртка баганасы авырта башласа, хәрәкәт һәм мускулларның эше бозыла, кан әйләнеше начарлана, ичке органнар зыян күрә, хәтта паралич табылырга мөмкин. Авыру хәбәр итә. Доктор Оста дәваланырга вакыт җитте. Яңа технологиялар ярдәмендә доктор Оста бу серләр эзсез югала. Хәрәкәт яхшыра, сызланулар кими. Доктор Ост умыртка баганасын дәвалау буенча яхшы клиника. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Температура көндез 22-24 градус җылы. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 762 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 47%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз.